22-нче партсъезд исемендә кооперативның яңа нәдер товарлыклы сөтчелек фермасында мал кышлату уңышлы бара. Тораклар җылы, маллар тук, һәр хезмәткәр үз урынында. Һәр елдагыча нәдерләр тарафыннан фермада җәйге чорда күләмле ремонт эшләре башкарылган. Автомашиналарны санитар кертү урыны, торакларда яңа вентиляция системасы эшләнгән. Сыерларның ята торган урыннарына цемент түшәлгән. Тысыеннар ремонтланган, бар җир агартылган, дезинфекцияләнгән. Гомумән, малларны кышлату өчен терлекчеләргә яхшы хезмәт шартлары тудырылып, малларга тиешле микроклимат булдырылган. Әлеге ремонт эшләрен эретеп ябыштыручы Флюр Гарифуллин, ремонт бригадасы Рөстәм Нәбиев, Фәйрүз Гарифуллин, Илфак Габдуллин башкарган. Бүгенге көндә фермада 363 баш терлек асрала. Шуларның 256 башы савым сыеры. Коллектив көн сайын ферма буенча 13,6 центнер, һәр сыердан 7 килограмм сөт савуга ирешә. Әлбәттә, уңышларга беренче чиратта коллективның тырыш хезмәте аша ирешелә. Тәҗрибәле 6 савучы эшли. Савучылардан Флүсә Хасанова белән Мөнира Габдуллина алдынгылыкны җитәкли. Гөлшәчәк Ямилова, Фәйрүзә Әхмәдиева, алмаш савымчылар Фәвалия Филимонова, Рәсимә Габдуллина үз эшләренә җаваплы карый. Иртә таңнан сәгать 6-да ук киләбез, тырышбыз, җиренә җиткереп эшләйбез инде. Кызлар белән эшебез, эш даярка сыер савабыз инде. Бик тырышабыз. Уже кеше уянганчы, уже без сөт савып, фәлән хәтле сөт сдавать итәбез инде. Без тырышабыз, эшләргә тырышабыз. Әлбәттә, сыерларны туйганчы ашатып, савымны күтәрүгә ирешү терлекчеләрдән тора. Фәнәви Галин, Илнар Тимерханов, Илшат Гыйбадуллин, Рустан Хәертинов көндәлек үз вакытында савым сыерларына 6 килограмм исәбеннән фураж, җитәрлек күләмдә силос, сенаж, печән, салам сала. Маллар утарларга чыгарыла. Аларның патока, туз, мел өзелми. Булар барысы да сөт җитештерүне арттыруга булышлык итә. Учет эше дә түгел башкарыла. Әлеге эшне 36 ел учетчы эшен башкаручы Фая Әхмәдишне җиренә җиткереп үтте. Һәр сон аның учет дәфтәренә түгел итеп язылып барыла. Савым сыерлары сөт үткәргеч аша савыла. Техник корылмалар, саву аппаратлары, сөт суыткыч төзек эшли. Аларның өзлексез эшләнеге өчен оператор Азат Солтанов җаваплы. Әлбәттә, ферманың киләчәге сөтнең муллыгы яшь үрчемдә. Биредә әлеге җаваплы эш уңган, тырыш, булдыклы, тәҗрибәле, ирле хатынны Лүзә һәм Владимир Филимоновларның ышанычлы кулларында. Алар яңа туган бозаулардан башлап, 1 яшькә кадәр бозауларны яхшы итеп намус белән тәрбияли. Биредә көтү әйләнешенә дә зур игътибар бирелә. Мори Мәнәвездән кара чуар токымлы 30 тана кайтарылып бәйләнгән. Шулай ук тармакны алга җибәрүдә мөһим роль уйнаучы факторларның берсе булган малларны ясалма орлыкландыру да монда үз дәрәҗәсендә оештырылган. Аны яшь белгеч Динар Зинатуллин башкара. Моның өчен махсус бүлмә җиһазландырылган. Гомумән, үз эшенә үтә җаваплы караган ферма мөдире Рәүф Кәлимуллин җитәкчелек иткән коллективта бердәмлек, көн тәртибен төгәл үтәүгә ныклы контроль сизелеп тора. Һәр кем үз бурычын таләп ителгәнчә башкара. Нәдерләр малларны уңышлы кышатып чыгарып, мул продукция алып куанырлар дип ышанып калабыз. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.